Исәнмесез, эфирда аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Колабыз халкы икенче шималны үсентегә алыштырды. Янгын сүндерүчеләр һөнәри бәйгедә сынашты. Әлмәттә әтиләр көне. Ознакай районы хәрби комиссариатында көзгө чакырылыш старт алды. 2023 елның чакырылыш кампаниясе елның соңгы көнендә 31 декабрьдә тәмамланачак. Армия сафларына китәргә теләк белдергән егетләр белән Эльмира Шәрифуллина да аралашты. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр. Шуларның берсе хәрби хезмәт. Быел Ознакай хәрби комиссариатына медицина тикшерелүе узарга 200-гә якын ир-егет чакырыла. Сейчас изменений пока нет, не по сроку службы изменений. Әлегә хезмәт итүдә үзгәрешләр юк. Хезмәт итү срогы буенча да, яшь үзенчәлеге буенча да 27 яшькә кадәр чакырылалар. Ә инде киләсе елдан яшь чикләве 30 яшькә кадәр күтәреләчәк. Бу яңалык. Тагын да шундый яңалык чакырылышка килмәгән өчен жауаплылык күчәйтелде. Ответственность самих призывников за неявку по вызову в военкомат, то есть штрафные санкции сейчас увеличились. Комиссиядә район җитәкчелеге, хокук саклау, сәламәтлек саклау учреждениеләре вәкилләре, мәшгульлек үзәге, хәрби комиссариат бүлеге белгечләре катнашты. Куандырган әйберсе шушы, безнең менә шушы медкомиссия һәм призывная комиссияга килгән егетләребезнең берсе дә бүгенге көндә Россия армиясына бармыйбыз дип тормыйлар. Менә бөтенесе дә шушындый теләк белдерәләр. Менә без бармагач кем барырга тиеш, обязательно без үз илебезне сакларга тиешбез дип, менә шушындый патриотик хисләр бүгенге көндә менә минем бигрәк тә менә шусы куандыра. Егетләр күтәренке кәеф белән хәрби хезмәткә китәргә теләкләрен белдерәләр. Андрей Ковалев Шәкән авылы егете бүгенге көндә Казанда яши һәм эшли. Күптән түгел генә уку йортын тәмамлаган. Минем абыем Чехословакиядә танкист булып хезмәт иткән. Мин дә армияга барырга телим. Хәрби комиссариат аркылы өстәмә белгечлек алырга да була. Радель Закиров әлеге мөмкинлектән файдаланган, машина йөртүчегә укыган. Әлмәт политехник техникумын тәмамладым. Төзүче һөнәрен үзләштердем. Шулай ук военкомат аркылы бушка С категориясына укыдым. Беренче бирүдә үк тапшыра алдым. Егетләр хәрби хезмәтне 12 ай дәвамында үтәчәк. Алар хәрби операциягә кертелми. Армия сафларына озату октябрь уртасында башланачак. Бүгенге хәрби чакырылыш комиссиясында барысы 30 егет катнаша. Алар һәммәсе дә исән-сау хезмәт итеп кайтсыннар дип өметләник. Эльмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Макулатура батарейка сездән, үсентеләр бездән. Шундый лозунг астында экологик акция ял көне булуына карамастан якшәмбе иртәсендә бик актив узды. Ничә тонна макулатура җыелганын һәм ничә үсенте таратылганын Алсу Әхмәтҗанова белде. 20 килограммнан артык макулатура тапшырып 4 төп алмагач алган Гөлширә Шәрифуллина. Әлеге акциядә катнашыр өчен күптәннән кагаз туплап килдем. Бүген шуны китереп тапшырдым, дип сөйли ул. Авылга кайтканда утыртабыз, инде алып кайтабыз да. Тәмле булсын барсына да битен кешегә дә. Ярар, рәхмәт, шундый акциялар күбрәк булсын. Һава торышына да карамастан акция башланып ярты сагать узгач КАМАЗ арбасы макулатура белән тулды. 1000-нән артык агач үсентеләре таралып бетте. 700 алмагач, 150 кура җиләге һәм 450 карлыган үсентеләре акциядә катнашкан әлмәтлеләрнең бакчаларына кайтып китте. Сегодня мы сдали всего лишь 5 килограмм, но на следующий год, надеюсь, мы сдадим намного больше. Мы получили саженец и, скорее всего, посадим у своего университета, у кампуса огни. Барлыгы 40 куб макулатура җыелган. Бу 3 тонна дигән сүз. Халыкның бу акциягә битараф булмавы бик шатландыра. Йорт җирендә кирәк булмаган кагаз, батарейкадан бушап, файдалы җиләк-җимеш агачы үсентеләре алу үзе бер традициягә әйләнеп бара. Үзенчәлеге без департамент экология 8 ел рәттән шушы акцияны үткәрәбез. Biz 5 kilogram кагаз китергән кешегә агач бирәбез. Агачны бергәләп коткарык акциясе ел сайын яз, көз айларында үткәрелә. Киләсе акция яз көненә планлаштырылган. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. Тихоновка уку полигонында Татарстан Республикасы буенча федераль янгынга каршы хезмәтнең килешү бүлекчәләре идарәсе Әлмәт филиалы отрядының килешү бүлекчәләренең иң яхшы хезмәткәре исеменә смотр конкурс узды.
Янгын күзәтчелегенең иң яхшы хезмәткәрләре исеме өчен республикабызның көньяк көнчыгышында урнашкан 15 янгын сөндерү бүлегеннән 15 катнашучы керәште. В теоретическую часть у нас входит 80 вопросов, в практическую часть входит это определить нарушение пожарной безопасности при проведении работ повышенной опасности, то есть огневых, и при обследовании зданий сооружений. Статистика буенча җитештерү объектларында янгын чыгу сәбәпләре күбесенчә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозу булып тора. Бәйгенең максаты да янгын сөндерү бүлекләре хезмәткәрләре арасында һөнәри осталыкны арттыру. При свежеокрашенном элементе запрещается проводить огневые работы. Также находятся посторонние предметы ЛВЖ-ГЖ, то есть лакокрасочные материалы, которые тоже не должны присутствовать. Все эти вопросы, все эти моменты наши инспектора знают, применяют в своей работе. Поэтому никакого труда им не составит на них ответить. Җиңүчеләр Татарстан Республикасы янгын сөндерү хезмәте бүлекчәләре хезмәткәрләре арасында республика бәйгесендә Әлмәт данын яклаячаклар. Узган елларда Әлмәт районы Кишүпчат авылындагы Рангоут ипподромында ат чабышы сезоны ябылуы узды. Әлеге чара иң көчле спортчыларны һәм данлыклы атларны бергә җыйды. Барлыгы 10 төрле тематикага бәйле булган йөгерештән торган ат ярышының сезон ябылуы уңаеннан уздырылган бу бәйрәм Татнефть компаниясе тарафыннан оештырылды. Толырак алдагы материалда. Октябрь туй дип исемләнгән чара чыннан да зур мотор бәйрәмне хәтерләтә. Берсеннән берсе көчле атлар һәм ат спортына бирелгән кешеләр җыены бу. Беренчеләрдән булып ярышны балалар пони атларында ачып җибәрделәр. Было очень сложно обогнать фаворита, а так очень понравилось. И она тоже молодец, моя лошадь. Экстремаль спорт түрі дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Үзе куркыныч, үзе матур, хайванның көчен, спортчының осталыгын күрсәтә торган ярыш. 10 төрле тематик йөгерештә понилар, чиста тукымлы, чәчле тукымлы һәм татар тукымы атлары катнашты. 3-4 яшьтән олырак булган атларның тизлеге күпкә зуррак. Аларның хуҗалары да тәҗрибәле һәм ат белән инде берничә ел аралашып дуска әверелгән. Бала чактан ук атларны яраттым. Инде 30 елдан артык профессиональ рәвештә атлар белән эшлим. Дип сөйли йөгерешнең җиңүчесе, тәҗрибәле чабышкы халыкара класстагы җайдак Геннадий Большаков. Дорожка сегодня прекрасная. Ни лошадям не жарко, пролитая дорожка, резвая. Сегодня вот я ехал по секундомеру, мы приехали минут 59,8. Это по нашей дорожке очень круто, здорово. Өстән явып торган яңгыр да, салкын җилдә җанатарларны куркытмады. Ипподромда ярыш кызганнан кыза барды. Һәрбер йөгереш финиш алганнан соң җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы үтә. Җиңүчеләр рәтендә бары махсус күп шөгыльләнгән, ат спорты дип җан атып йөргән спортчылар гына. Дөресен әйткәндә, бүгенге ярыш ул көтелеп алынган ярыш инде. Ярышлар бит әле бик атна сайын үтә торган түгел. Ну, уже елдан ел ул арта, халык тартыла күбрәк. Менә быел гына әйтсәк, нинди ярышлар гына без үткәрмәдек. Паутатнефть белән бергәләп инде. Ярышлар уже башланды, икенче сайз үтте уже. Һәм минем әйтәсем килә, көчле атлар монда. Шуның өчен ярышлар әйбәт булыр дип уйлыйм. Ярыштан кала килгән кунакларга зур шатер әзерләнеп куелган. Биредә чәй, кофе эчеп җылынырга, ашарга мөмкин иде. Аниматорлар, матур җыр һәм биюләр булар барысы да кечкенә сабан туйны хәтерләтте. Атлар һәм ат спортчылары быелгы сезонны ябып, янәдән күп көч туплап киләсе елның яз айларында аларны ипподром юлларында көтеп калабыз. Алсу Ахмаджанова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әтиләр көне Россиядә чагыштырмача яңа бәйрәм. Аны октябрьнең 3-нче якшәмбесендә билгеләп үтәләр. Әлеге карарга Россия президенты 2021 елда кул куя. Яшь бәйрәм тиз арада популярлык яулый. Бу елларда да 4-нче урта гомуми белем бирү мәктәбендә әлеге бәйрәмгә багышланган спорт ярышының муниципаль этабы узды. Сегодня состоится отборочный этап соревнований. Спорт чарасын Әлмәт районы мәгариф идарәсе белән Аталар советы бергә оештырды. Әтиләреннән һәм балаларыннан торган 55 команда бер-берсе белән көч сынашты. Формат данных мероприятий он позволяет объединить семью, показать именно о том, что семейные ценности они более важны, нежели какие-то навязанные нам другие ценности. Бу ярышлар гаиләне ныгытуга, гаилә кыйммәтләрен саклауга һәм әтилек ролының әһәмиятен арттыру максаты белән ясалган. Командаларга кызыклы сынаулар тәкъдим ителде. Тупны баскетбол боҗрасына ыргыту, озын скакалка аша бергә сикерү, эстафета таягы һәм боҗра белән йөгерү, туплар тоту. Катнашучылар үзләренең спорт сәләтләрен һәм зирәклеген күрсәтә алдылар. Я считаю, что
сегодняшнее мероприятие, оно очень полезное, очень такое доброе, спортивное, потому что в нем принимают участие папы, принимают участие сыновья. Ну и мы дали возможность поучаствовать в этом празднике спортивном еще папам с дочерьми. Вячеслав Климин улы белән вакытны файдалы уздырырга ярата. Дуслары катнашырга чакыргач та икеләнмичә ризалаштым ди ул. Такое нельзя было пропустить, потому что мы с сыном стараемся везде залезать, везде участвовать. Вот, там, на бокс, на футбол, там, по-всякому, понемножечку так. Вот, и не могли не пропустить такое замечательное событие. Все время сейчас как? Ребенок сам ходит на секцию, там, родители сами куда-то ходят на секцию, это все по отдельности. Вот, а когда вместе, это очень весело. Спорт мәйданчыгында көллү һәм рәхәтләнеп күңел ачу хөкем сөрде. Бәйрәм мавыктыргыч булып, бик күп уңай эмоциялар калдырды. Первый раз участвую в этом соревновании. У меня старший сын учится в 13-й школе. Вот, пригласили. Очень понравилось. Первый раз, как бы, позитивно все. Все родители активно участвуют. Җиңүчеләр 21 октябрьдә Казанда узачак республика этабында Әлмәт районы данын якларга барачак. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Лучельма телекомпаниясе. Таттелеком ашык акционерлык җәмгыяте абонентлары телевизион кабул итү аппаратларын кулланучылар өчен мөһим мәгълүмат. Луч Әлмәт телеканалын цифрлы телевидениедә 651 позициядә, кабель телевидениесендә 35 позициядә табырга мөмкин. Безнең белән калыгыз. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән шыны һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.